Ошо көндәрдә Сәфәргалин Крәттиен фермер хужалыгында кышкылыкка мал адыгын әзерләү буенча район семинары үтте. Унда Башкортстан Республикаһы Авыл хуҗалыгы министрлыгының үсемселек һәм азык җитештерү бүлеге начальнигы Азат Мөхәммәтшин райондың Крәттиен фермер хужалыктары катнашты. Әйткәндәй, Сәфәргалин Крәттиен фермер хужалыгында районда тәүгеләрдән булып силос траншея кабылган, ягъни техника алынган. Семинарда катнашучылар хуҗалыктың техника паркын күргәзмәһен караны, силос соқырын дөрес һалу технологияһы танышты. Бүгінгі біздің районыбызда бітігі 17 ауыл қожалық предприятиялар һәм 300 Крәттиен фермер қожалық предприятиялар ханала. Шул исәптән алганда біздің 3 қожалық предприятиялар һәм 130-140 Крәттиен фермер қожалықтар бүгінгі малсылықына булышалар. Шуңа күрә мына быел, конечно, яз әдрәк хуңрак килеп, халкын торыуы, баягы үлән үсеше әдрәк хуңлаңкырап килгәс, ошо семинарды без июньдың башында үткәрергә тиешнек. Шуңа мына әдрәк хуңлап та алдык. Шу араматта мына бүгенге семинарга КФХ Сәфәргалинга мына килдек. Ул әзерләнгән мал адыгы әзерләү буенча бүген үдә алып барыла. Иң беренчедән инде безнең тора сыйфатлы мал адыгы әзерләү тора. Бүгінгінде районыбызда мал адыгына майдандар біздің арук кына, шуға кормда тулыгынса туплап алырбыз дип ышанам. Малсылык өлкәсендә эшләйбез. Безнең хәзерге көндә 70 баш ире мал бар. Шуларның 60 башы һавын һәр тәшкил итә. Хөтте тапшырабыз СППК Буранбай. Хәзерге көндә хөттең хакы әдрәк. Эшләйбез бар. Быелгы елда сенажға сәстік 120 гектар вика овес и 100 гектар арпа. Күндәлек біз бүгінгі күндә 550 литр тауып тұрабыз. Алдағы елдарда үләбізінде ферманы әдірек кеңейтірге, көплемән яңыртырға